Hayırlı kеш, efirde яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Бурдан кола, уттан колмый, янгыннан ничек сакланырга? COVID-19 коронавирусы, ауруга каршы төп чара вакцинация. Татарның талантлыларының бәйрәме, Тукайның туган көне, Фуат Садриевның юбилей кичәсе. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 30 апрель янгыннан саклау хезмәте көне. Әлеге хезмәтнең әһәмияте бу көннәрдә тагын да арта кебек. Ник дигәндә янгын куркынычы зур. Кырылан яну очраклары да көн саен диярлек теркәлеп тора. Теманың дәвамы Лилия Шәймиева әзерләгән сюжетта. Районда янгынга каршы режим кертелүгә карамастан, халык уяулык турында оныта кебек соңгы арада чүп-чар ягы, кырыланга ут төртү очраклары да артып китте. Ел башыннан җирлегебездә 13 янгын очрагы теркәлде. Шуның 7-се камылга ут кабу. Участок для выжигания сухой травянистой растительности должен проводиться в безветренную погоду и также при условии территории, где проводится выжигание сухой травянистой растительности, должна объекты защиты, допустим, дома, надворные постройки должны располагаться на расстоянии не менее 50 метров. Язгы җырда янгыннар саны аеруча арта. Быелгы яз көчле җилләре белән аерылып тора. Бу исә янгынның зур масштабларга таралу куркынычын да арттыра. Территория вокруг участка должна быть очищена в радиусе 30 метров от горючих материалов, сухостойных деревьев, травянистой растительности. И также отделена должна быть противопожарной минерализированной полосой шириной не менее 1,5 метра. Также лица, участвующие в выжигании сухой травянистой растительности, должны постоянно находиться на месте проведения работ и оснащены первичными средствами пожаротушения. Туганнар соқ болагыз, мына субайлар фугалары көңілі ескитмәлі. Хәзер кыру вакыт, кыру үлән нык жана, шуңа күрә дәмәке ташлап ут чыгаралар. Менә кичәгеләк кенә зур пожар булды бу тирәдә. Төтен дирәне чыкты, ул халкы бик нык курыкты. Шуңа күрә сак булырга кирәк. Табигатьне саклыйк, җәмәгать. Ялкын ышкына өшеп китәргә күп кирәкмени. Кара үләннән үрләгән ут узган атнада Мәләтамак авылындагы зиратка да керү юлын тапты. Каберлекләргә дә зыян килде. Вакытында сүндермәсәң, Аллам сакласын, йорт җирсез дә утырып калуың бар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 9 яшькә кадәр балалары булган гаиләләргә бушлай сөт продуктлары бирелә, ләкин барысына да түгел. Ай саен бирелүче сөт продуктларын алу өчен аз тәэмин ителгән булу шарт. Бәләкәч республика программасы кысаларында безнең районда бушлай сөт продукциясын 250 бала ала. Сөт продуктлары билгеләнгән график нигезендә бирелә. Питание 5 көн сайын килә. Һәр питаниедә һәр килгән поставкада, пожалуйста, килеп 3 көн эчендә килеп алсыннар иде. Мин аны саклап ятамын, мин саклап ятарга тиеш тә түгел. Ул теге питание коя китә диләр, ул яңа бала кирип бара. Яңа балага килмәгән кешенең питаниесе яңа балага күчә. Һәр вакытта да минем питание артык питание калганым юк. Ташламалы категорияларга аз тәэмин ителгән гаиләләрдә тәрбияләнүче тимер дефицитлы анемия булган сабыйлар, авырлыгы җитмәгән тән дефициты булган ВИЧ инфекциялы балалар, ВИЧ инфекциялы аналардан туган балалар керә. Әлеге категориягә караган нәниләргә бушлай сөт ризыклары бирелә. Бәләкәч программасы негезендә мөслимебездә 3 яшькә кадәр балалар сөт продукциясе ала. Сөт продукциясе зәй комбинатыннан 5 көн сайын кайта. Сөт ризыклары яшәү урыны буенча социаль яклау бүлегеннән алынган белешмә нигезендә бирелә. Ләкин сөт продуктларын кайберәүләр кирәк булмаса да алып, сату белән шөгыльләнә. Менә кайберләренә үземнең дә күргәнем бар, үземнең инде WhatsApp-ка язгач әйткәнем дә бар. Сатып ятучылар да күп. Именно менә шушы алып сатып ятучылары тавышланадыр дип уйлыйм. Чөнки хәзер аларга не выгодно 5 штуклап алып сатуы. Сабыйлар өчен бирелүче адаптацияләнгән сөт катнашмасы сөт, кефир һәм эремчекне бөтен сабыйларга да бушлай бирәсе иде дә бит. Ләкин законнан узып булмый. Бу продуктларны алырга хокукы булганнар, аларны чынлап та балаларына ашатсыннар. Талаша сугышы алып, интернет челтәрләре аша сатып ятмасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүген коронавирус инфекциясына каршы прививка ясатуның актив этабы бара. Кемнәрдер икеле-микеле уйлар белән йөргәндә башкалар вакцина ясатырга да өлгерде. Прививканы тулайым коллективлары белән ясатучылар да бар. Әйтик, Мөслимдәге картлар һәм инвалидлар интернат йорты шундыйлардан. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Картлар һәм инвалидлар йорты узган ел коронавирус пандемиясы чорында ябык режимда эшләде. Эшче хезмәткәрләр хәтта өйләренә кайтмыйча 2 атна интернатта яшәде. Орада берничә смена рәттән эшләүчеләр дә булган.
Bir üzüksüz 6 men işledim. Ağır bulmadı alay. Koronavirüs infeksiyasına karşı bütün çaralarını da kullandık. Прививкалар ясаттык. Инде бу шер ягына кабатламасын инде. Һәрбер өлкән кешегә, үзебезнең картартында яшәүче һәрбер кешегә дә вакцина ясалды 2 этапта. Шулай ук учреждениедә 27 кеше эшче хезмәткәр хезмәт куя. Аларның 27-сенә дә бүгенге көндә вакцина 2 этапта да ясатылды. Әнә шулай интернатта тәрбияләнүчеләр дә, аларга хезмәт күрсәтүчеләр дә беренчеләрдән булып күмәк төстә вакцина ясаткан. Коронавируска каршы коллектив иммунитет барлыкка китерелсә дә, интернатта саклану чараларын үтәү бүген дә катгый контрольдә тотыла. Авыру очраклары бүгенге көндә кимесә дә, учреждениедә санитар таләпләр Роспотребнадзор кушуы буенча тиешенчә башкарыла. Санитар контроль үтә һәрбер хезмәткәр. Термометрия мәҗбүри үтелә 4 тапкыр көнгә һәрбер хезмәткәрнең температурасы үлчәнә, шулай ук өлкәннәрнең дә. Безнең өлкәннәребез һәм хезмәткәрләребез инде шушы авыру чыккачтан бердәм рәвештә һәрберсе дә вакцинация ясаттылар. Без үзебезнең сәламәтлегебез һәм өлкәннәребезнең сәламәтлеге турында кайгыртып торабыз. Санитар таләпләре буенча инде безнең һәрбер кергән чыккан кешедән температуралары тикшерелә һәм Саклану чараларының шулай катгый үтәлүе аңлашыла да, чөнки биредә тәрбияләнүчеләр риск төркеменә керә. Араларында хроник авырулары булганнар да бар. Моңшы больницаларда яттым, нәрсә икәнен беләм, бу авыруның дөнья күләмендә ясатылган бу вакцинацияны мин 2 мәртәбә укол алдым. Үз белән. Вакцина алганнан соң авыр булмадымы? Вакцинадан соң мин авырлык сизмәдем. Минем әз генә симптомнары булып алды, пока бөтенесе это проходящий, как положено, мондай авырлык сизмәдем. Карантин айларында ябык режимда эшләүнең, районда беренчеләрдән булып тулы коллектив белән прививка ясатуның нәтиҗәсе дә уңай. Хезмәткәрләр арасында да, өлкәннәр арасында да коронавирус авыруын йоктыру очраклары күзәтелмәгән. Өлкәннәр прививканы җиңел кичердек диләр. Катлауланулар, өздегүләр булмаган. 26 мартта башланган карантин. Икшарватна һәрберсе безне карап, нитеп, нашлай чыктылар. Икенче карантин башлангачтан тагын нашлай инде. Кызларга рәхмәт бик зур. Алар карап, субханалла, ширләгән кеше монда булмады. Беренче мин кердем. Әйбәт булды, белмәдем дә мин аны. Әйбәт. Бер нинди симптом да булмады. Булмады, бер нәмә дә булмады. Карагандай да белмәдем. Коронавируска каршы вакцина ясатучылар моннан курыкмаска киңәш итә. Табиблар исә ковидтан коллектив иммунитет булдыру үзебезне һәм әйләнә-тирәдәгеләрне куркыныч инфекциядан саклау өчен кирәк дип белдерә. Әлфин Нурманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Рәсми хроника. Мөслим муниципаль район советының 4-нче чакырылыш 6-нчы сессиясе үтте. Сессияны район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Сессияның көн тәртибендә 7 мәсьәлә каралды. Беренче мәсьәлә Мөслим муниципаль район советының 2020 елның 14 декабрендә кабул ителгән Мөслим районының 2021 елга һәм 2022-23 елларның планлаучырына, бюджеты турында карарына үзгәрешләр кертү турында иде. Икенче мәсьәлә 2020 елда Мөслим муниципаль районы бюджетының үтәлеше турындагы хисапны раслау хакында булып, 2 мәсьәлә буенча да финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Район бюджетының кірім өлешенә түбәндәге үзгәрешләр кертелгән. Республика бюджетыннан субсидиялар һәм бюджет ара трансферлар рәвешендә 340 мең сум күләмендә кире кайтарылмый торган керемнәр түләүгә бәйле арту күзәтелгән. Күрсәтелгән керем өлешенә кергән үзгәрешләрне район бюджетының чыгым өлешенә дә үзгәрешләр кертүне күздә тота. Сессияда муниципаль хезмәткәрләр реестрын алып бару тәртибе турындагы нигезләмәне раслау, Мөслим районы башкарма комитеты органнарын, муниципаль учреждениеларны гамәлгә кую турында 2010 елда кабул ителгән карарга үзгәрешләр кертү мәсьәләләре дә каралды. Бер төркем муниципаль хезмәткәргә һөнәри бәйрәмнәр уңаеннан район башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. 7 мөһим мәсьәлә каралды. Булар барсы да безнең эшчәнлегебезне яктырта торган мәсьәләләр. Һәм инде иң күңелле өлеше менә Мөслим муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләндем. Бу инде минем үземнең генә эшем түгел. Бу минем командамның эшчәнлеге.
Очень приятно было получить благодарственное письмо. Рады, что ценит нашу работу, наш труд. Моннан тыш сессияда тышкы реклама һәм мәгълүмат чараларын урнаштыру тәртибе турында нигезләмә расланды. Районда балик булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау комиссиясын төзү турында карарга да үзгәрешләр кертелүе турында хәбәр ителде. Депутатлар һәр мәсьәлә буенча карарларны бер тавыштан кабул итте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 26 апрельдә Татарның бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган көне иде. Тукайның тууына быел 135 ел тулды. Тукай туган көн татарлар өчен бәйрәм төсен ала. Мөслимдә дә шулай. Ел сайын бу көнне шигырь бәйрәме үткәрелә. Берничә ел рәттән бәйрәм Тукай скверында уза. Gerçi, anda tumasam da biraz tırgan idem. Jirne ezmestirmalap şeşken idem. Urgan idem. Ula hiç unutmayayım. Her yaga urman ide. Тукай скверында иртәдән үк бәйрәм рухын сиздереп милли көйләр яңгырады. Шигырь бәйрәмен район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов ачты. Теләгебез шул, киләчәктә дә шушындый татар җанлыклы булып, үзебезнең туган ягыбызны, туган төбәгебезне яратып яшәвебезне һәм өлкәннәрне хөрмәтләүебезне теләп калабыз. Бәйрәмнәр белән барыгызны да. Тукай белән шигърият аерылгысыз төшенчәләр. Тукай туган көнне юкка гына шигырь бәйрәмен үткәрмиләр. Бу юлы да кагыйдәдән чыгармалар булмады. Бәйрәмдә җирлегебездә яшәп иҗат итүче шагыйрьләр Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Лилия Садриева, Рафис Хәбибуллин шигырьләрен укыдылар. Бәйрәмдә катнашучыларны Тукай премиясе иясе Фуат Садриев та сәламләде. Тукай бәйрәмен ел сайын үткәрәбез, ел сайын сүзләр сөйләнә. Ләкин аның бөеклегенең тирәнлегенә һаман Мин аны кеше түгел, күренеш ул, үзе күренеш тудырды. 135 ел үтте. Ничек без аны онытмыйбыз? Ул бит халыкның йөрәгендә, мәҗбүри кертелгән түгел. Ни өчен? Чөнки аның бөтен тормышы шушы халык аны исән калдырды. Быел бәйрәмне Мөслим гимназиясе оештырды. Балалар сынатмады. Җырладылар да, биеделәр дә, шигырьләр дә укыдылар. Укучыларның милли киемнәрдән килүе бәйрәмне тагын да ямьләде. Һәр ел сайын Тукайның бу бәйрәмен мәктәпләрдә, гомумән мәгарифнең һәрбер оешмасында Тукай бәйрәмнәре уза. Балалар Тукайны онытмыйлар, балалар Тукайны яраталар. Менә бүген бәйрәмдә күргәнебезчә, алар Тукайның шигырьләрен яттан сөйлиләр, Тукайның җырларын беләләр. Тукай бәйрәме әле ул безнең апрель аеның менә бу 26 апрелендә генә түгел, ай дәвамында дәвам итте. Тукай бәйрәмен безнең мәктәпнең 10 көнлек итеп үткәрә. Без Тукай фест дип атадык аны бу декаданы. Анда һәр көнне чаралар билгеләнгән. Бүген дә чаралар планлаштырылган. Инде без аны 20-сеннән үк тантаналы юнейка белән старт бирдек бу чарага. Балалар монда рәсемнәр дә ясыйлар, шигырьләр дә сөйлиләр. Гомумән флешмобларга да кушылабыз. Монда да номерлар алып килдек. Көн җиләс булса да, салкын әллә ни сизелмәде кебек. Әллә шигырьләр, әллә Тукай рухы җылатты. Шулай да алдагы елларда Тукай бәйрәмендә катнашучылар күбрәк булсын иде. Бу бит милләтнең дә бәйрәме. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Күренекле райондашыбыз Татарстанның халык язучысы Фуат Садриевның 80 яшьлек юбилее һәм туган тел көне уңаеннан Мөслимдә күп чаралар узды. Анда республика язучылары башка төбәкләрдән дә кунаклар катнашты. Кунакларның беренче тукталышы Мөслим лицейында булды. Иҗатымда тормыш гамә дип исемләнгән чарада республика язучылары, район башлыгы, Мөслим һәм күрше районнарның татар теле һәм әдәбияты укытучылары, китапханәчеләр катнашты. Фуат Садриевның улуг юбилее уңаеннан районда күп чаралар уза. Олы Чакмакта язучыга багышланган музей ачылу, мәктәпләрдә әдип иҗатына багышланган дәресләр, күп санлы очрашулар һәм күргәзмәләр, Фуат Садриев укулары оештыру шул хакта сөйли. Лицейда язучының әсәрләрендәге геройларны чагылдырган рәсемнәр күргәзмәсе дә оештырганнар. Мәктәпләрдә эшләүче драма түгәрәкләренең яшь артистлары ул көнне язучы әсәрләреннән үзекләр күрсәтте. Безнең бүген иртәгә китәсе кешенең тәкъдир көтеп ятуы, аяклар йөрми. Укытучы тәрбиячеләр арасында узучы Фуат Садриев укуларында төрле секцияларда җиңгән мөслим укучылары һәм мөгаллимнәр үзләренең проект эшләре белән кунаклар алдында да чыгыш ясады. Яшь язучылар һәм шагыйрьләрнең Илһам бөтен Россия бәйгесендә катнашып уңышка ирешкән 3 укучы язучыларга үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Чара ахырында гаилә, мәктәп, тел дип исемләнгән түгәрәк өстәл оештырылды. Халык язучысы
Fuat Sadriyev үз янына җыйды, Мөслимдә менә шундый чара үтүе бик күңелгә үтеп керде. Бигрәк тә укытучылар белән булган менә шу түгәрәк өстәл бик нык ошады, бик кирәкле шәй дип уйлыйм. Телебез яшәсен, милләтебез яшәсен, халкыбыз яшәсен, халкыбыз китаптан аерылмасын. Бу безнең үзебездән тора. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә кунакларны җыр бию белән каршы алдылар. Биредә музей һәм китапханә ачу тантанасы булды. Соңыннан Мөслимдәге Тукай скверында җирлегебездән чыккан Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатларына багышланган стела ачу тантанасы да булды. Шагыйрь Зөлфәт, халык язучысы Фуат Садриев һәм дәрәҗәле премияга быел лаек булган язучы Факил Сафинның фоторәсеме скверда урын алды. Җирлек өчен зур горурлык, үзебезнең кечкенә Мөслим районында шушы әдәби дөньясында үзен изен калдырган кешеләребез бар. Һәм инде шунысы куандыра, аларның инде һәрберсенең исемен, бүген дәрәҗәсен эшләгән эшен әйтә башласа, аның һәрберсе турында зур кич, зур тантана үткәрергә була. Нур өстенә нур дигәндә, менә мондай стел ачылу әлбәттә безнең өчен зур шатлык. Үзенең шушындый улларын, кызларын олылый алган төбәк ул инде үзүк мактауга лаек, хөрмәткә лаек. Шараның кульминацион ноктасы кичен район мәдәният йортында булды. Халык язучысы 80 яшьлек юбилее уңаеннан котлаулар кабул итте. Әлфинур Дыңманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Шул ук көнне кич язучы Фуат Садриевның юбилей кичәсе үтте. 3 сәгать барган кичә һәркемдә күңелле тәэсирләр калдырды. Кичә Әлмәт дәүләт драма театры чыгышы белән башланды. Юкка түгел, Фуат абый белән театрны 45 еллык иҗади дуслык бәйли. Шушы еллар эчендә Әлмәт театры Фуат Садриевның 20 әсәрен сәхнәләштергән. Мөслимләргә артистлар Фуат абыйның Хөршидә, Мөршидә, Рәшидә исемле комедиясыннан үзеп күрсәтте. Беренче булып тәбрикләү сүзләрен район башлыгы Рамил Муллин җиткерде. Инде сезгә ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә, хезмәтегез өчен, тормышыгыз өчен, гаиләгез өчен, үзегезнең булганыгыз өчен, Алла Тәала калган гомерегезне хәерле итсен. Шуңа күрә әлбәттә инде һәрбер кешенең үзенең тормыш юлыдыр. Шуңа күрә инде бу тормыш юлыбызны хәерлесе белән шушы җирлектә инде бергә безгә яшәргә насыйп булсын. Татарстан язучылар берлеге рәисе Рыкаил Зайдулла Фуат Садриевка Габдулла Тукай медален тапшырды. Безнең Мирас журналы мөхәррире буларак Ләбиб Лерон, Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгараевның да котлауларын ирештерде. Фуат Садриев минем өчен ул татарның бик зур язучысы. Андый прозаик хәзер безнең татар әдәбиятында юк та. Ул менә Мөхәммәд Мәхдиев, Аяз Гиләҗев, Гариф Ахуновлардан соң шундый ул зур әсәрләре булган, пахал әсәрләре булган. Безнең иң төп язучыбыз дип саныйм мин. Һәм аның әлбәттә безнең әдәбиятта урыны түрдән һәм аны инде 80 яшьлек юбилей белән котларга катнасаң, Алла үзе кичермәс. Аның геройлары халыкчан, халыктан алынган геройлар, һәм инде анда бернинди бармактан сугылган түгел. Прототиплары бар. Һәм инде аларны ул шундый матур итеп әдәби кысаларга сала белгән. Аның поэтик ягы да дип әйтик инде, ул прозада поэтик инде ул бик катлаулы әйбер. Һәм менә шуны Фуат абый бик дөрес матур итеп куллана белә торган сирәк язучылардан берсе. Сөенеп кайттык Мөслимгә. Үзебезнең дустыбыз, остазыбыз, каләмдәшебез Фуат абый Садриевның юбилей кичәсенә. Ул минем әтириңдә дусты, әтиринең замандашы, чордашы, аралашып яшәгән иптәше дип әйтик, чын дусты. Менә үземнең юлдашларым белән, каләмдәшләрем белән кайтып, аның кичәсендә катнашу безгә инде олы мәртәбә булды. Бер төркем язучылардан соң сәхнәгә актив ветераннар күтәрелде. Фуат абый Татарстан Республикасы ветераннар советының ветераннар хәрәкәтендәге хезмәтләре өчен мактау билгесенә лаек булды. Язучыны авылдашлары да котлады. Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов җитәкчелегендә Азнакай районында яшәүче мөслимлеләр үзләре әйткәндәй мөслим мафиясы да килгән иде. Хөрмәт итүләр өчен бик зур рәхмәт. Мин үземнең теләгән кешеләремне, якыннарымны язучылар килде. Бу бөтен бәхет. Һәм мин гомергә халык арасында яшәдем, бер кая китмичә. Алар мине беләләр.
hürmet ettiler. Min alarını hürmet etem. Bizning bit turmushimiz o'rtaq. Hamma shu o'rtaqda bu kim tilesakimga ele getirgan aybir tugul. 80 yaş turmushqa yumboqlar yasaysan. İşlenmegen barlısın, işlenesi, işlerini barlısın. Şuna göre xalq aldında men buna imtihan qilib aytazım kele. Fuat degan ism Arabchadan yurak, ko'ngil degan so'z. Mana shu yurak Fuat ömrimiz bo'yi bizni o'zining yuragidan chiqqan motor so'zlari bilan eritib bordi. Her eserin, onun her yazmasın ko'nglimiz xushlanib o'qiymiz. Кичәне Фуат абыйның якыннары йомгаклады. Тормыш иптәше Сәйдинур апа балалар белән бергә туганнар, күршеләр дә изге теләкләрен җиткерде. Гомумән бу көнне үзен мөслимле дип санаган һәркем Фуат Садриевка сәламәтлек теләп, аңа рәхмәтле булып һәм мөслимнән булуы белән горурланып утыргандыр. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Соңгы арада өлкәннәр өчен дә имтихан сынаулар үткәрелә. Әтиәниләрдә бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыра, төрле акцияларда катнаша. 29 апрель көнне балалар белән бергә өлкәннәр дә җиңү диктанты язды. Җиңү диктанты ел сайын бөек җиңү көне алдыннан үткәрелә һәм Россия күләм статусына ия. Әлеге чараны халыкара дип тә атарга мөмкин. 2020 елда җиңү диктанты акциясына дистәләгән илләрдән миллионнан артык кеше кушылды. Җиңү диктанты акциясы 3нче тапкыр үткәрелә Рәсәй күләмендә һәм ул бик күп елдан-ел зур кылаш белән үзенең тарихын киңәйтә бара. Татарстаныбызда быелгы акцияга 8 меңнән артык кеше кушылыр дип ниятләнә. Акцияның максаты тарихи хәтерне саклау, җәмгыятьнең бу өлкәдә белемен күтәрү, Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнүне хуплау. Җиңү диктанты Мөслимдә 2 мәйданчыкта үтте. Акциядә 100дән артык кеше катнашты. Диктант язучыларның күпчелеге балалар иде. Әлеге акцияда мин бик теләп катнаштым и һәр ел саен бу акция, конечно же, киңәя бара. Авырак сораулар бар инде, мин шелермен дип уйладым инде. Бүгінгі акцияда біз бик теләп катнаштык. Киләсе елда да шу акция тагын калгансың иде. Сораулар бик катлаулы иде, но без аларны чишәргә тырыштык. Ежегодно проводится диктант Победы, и мы каждый год его посещаем для того, чтобы знать историю нашей страны и не забывать ее. Диктант Победы акция мне очень понравилась, было очень интересно, увлекательно. Вопросы были, да, тяжелые, но были и легкие. Җиңү диктантында 25 бирем тәкъдим ителде. Биремнәрнең 15-е тест формасында булып, 10-сына кыскача җавап язарга кирәк иде. Биремнәр җиңел булмады ди акциядә катнашучылар. Римма Авзалова, Ләйсән Әхмәтова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар күп, әмма паспорт алу аеруча истә кала торгандыр. 27 апрель көнне Туган як музеенда 14 яшы тулган яшь гражданнарга һәм Мөслим районында яшәүче әрмән һәм үзбәк диаспоралары вәкилләренә Россия гражданины паспортлары тапшырылды. Бу хакта тулырак халдагы репортажда. Чара башында музей хезмәткәрләре паспортның тарихы, аның әһәмияте турында мәгълүматлар җиткерде. Паспортларны районның иҗтимагый советы рәисе Рушат Султанов һәм район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мөхәммәтҗанов тапшырды. Йөзләреннән сабыйлык чалымнары да китмәгән егет-кызларга Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булу җиттилек тә өстәде кебек. Минем исемем Эльмина, миңа 14 яшь тулды. Мин бик сөенәм, паспортны саклап кына тотачакмын. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында узган чара башкаларыннан үзенчәлекле булды. Чөнки бу юлы районыбызда яшәүче әрмән һәм үзбәк диаспоралары вәкилләренә дә Россия гражданины булуларын раслаучы паспортлар тапшырылды. Алар бу паспортның ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен сезгә караганда күпкә яхшырак аңлыйлар. Чөнки алар арасында 90-нчы еллардан инде безнең Мөслимгә килеп урнашып та бүгенге көнгә кадәр нидер сәбәпләр белән паспорт алалмаган дусларыбыз бар. Я очень рад сегодня, что мы получаем паспорт. Очень долго лет не смогли, кое-какие причины были. Но наконец-то огромное спасибо местного власти, помогли. Мы получили паспорт. Мы очень рад.
Ул көнне 14 яше тулган 8 райондашыбыз паспорт алды. Чит илдән күчеп кайткан 9 кешегә Россия гражданлыгын раслаучы паспорт бирелде. Алар адресына бик күп котлау сүзләре яңгырады. Чыгыш ясаучылар балаларның Россия Федерациясе гражданины исемен лаеклы йөртүләрен теләделәр. Бу мөһим документны кадерләп сакларга кирәклеген аңлаттылар. Истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Шараны район үзешчәннәре чыгышы бизәде. Әрмән кызы Наира Никагасянның җыры милләттәшләренә тантана уңаеннан бүләк булып яңгырады. Получаем российский паспорт. Мы счастливы, чтобы стать гражданином России. Надеемся, все будет хорошо. Мы счастливы, что стали гражданами России. Шараның тантаналы өлешеннән соң кунаклар музей экспозициясе белән таныштылар. Әлфинур Нугманова, Ләйсән Әхмәтова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә хәйриячелеккә зур игътибар бирелә. Иң мөһиме хәйрия чараларын халык үзе оештыра, үзе тәкъдим итә. Узган атнада Мөслимдә хәйрия концерты үтте. Каты авыру белән көрәшеп бүгенге көндә Йорчалы шәһәрендә дәваланучы Ландыш Гайфуллина ярдәмгә мохтаҗ. Тормышның тәмен белеп яшигенә башлаган мәлендә Ландышның һәр көне якты дөньяга, якты көнгә өмет белән үтә. Хөрмәтле мөслимлеләр, хөрмәтле якташларым, бүгенге хәйрия концерты оештырып кайтуыбызның аның төп сәбәпчесе безнең инде 10 елга якын онкология белән шөгыльләнүче минем авылдашым, күршем Ландыш Гайфуллинага ярдәм итү йөзеннән оештырдык. Бүгенге көндә безнең мөрәҗәгатебез буенча бөтен Татарстан халкының хәйриячелеге ярдәм белән Ландышка 350 мең акча җыелды. Еш катнашырга туры килә. Миңа инде мөрәҗәгать иткәндә, мин инде әгәр дә үземнең башка җирдә концерт булмаса, алдан әйтелгән яки туйлар, юбилейлар булмаса, мин инде килергә тырышам, кайда булуына карамастан. Казан мул, Мөслим мул, башка районнармы. Чөнки Аллаһ Тәгалә бер, ул инде күрә барысында үзебезнең кешебездән килә икән, мөмкинчелектән килә икән, без ярдәм итәргә тиеш. Ландыш Гайфуллина яңа Карамал авылы кызы. 42 яшьлек хатын-кыз тормыш иптәшенә, балаларына, якыннарына кирәк. Сабыйларын ятим итмичә, нос һәм яратуы мулдан биреп, үзе баккан балаларын алга табада үзенә үстерергә насыйп булсын иде. Җырчылар һәр вакыт менә шундый хәйрия концертларына бик теләп алыналар. Менә мин үзем дә, әгәр дә мөмкинлегем була икән, һәрвакыт кайтырга тырышам, ерак ара дип тә тормыйм. Чөнки бу бигрәк тә Рамазан айларында, Ураз айларында барыбыз өчен дә бик саваплы эш бит инде. Аннан соң менә бүген дә минем аерым әйтәсем килә Лилия Карамова бик зур рәхмәтне. Барлык менә шушы килгән кешеләр исеменнән, катнашучылар исеменнән. Шушы концертка килдек без. Вакытният белән Ландышыбыз саулыксын, сәламәт булсын. Иң кадерле әйбер дөньяда саулык. Бүген без менә Ландышыбызның сәламәтләнүен теләп хәйрия концертына килдек. Һәм инде зур өметләр белән аның сәламәтләнүен бөтен авылыбыз белән көтәбез. Һәм инде аңа ныклы сәламәтлек телибез. Ярдәм йөзеннән оештырылган чара бер генә кешене дә битараф калдырмагандыр. Ознакай шәһәрендә оешып һәм эшләп килүче якташыбыз, автор башкаручы Лилия Карамова җитәкчелегендәге җырлы язмышлар төркеменең концертында Казан кунаклары белән бергә Ландышның авылдашлары да катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Рима Абзалова сезнең белән саубуллашам һәм алда торган бәйрәмнәр белән дә тәбриклим. Исән-имин буласыз. Эш эзлисеңме? Безгә кил. Кәрәз элемтә салоннарына сатучы консультантлар кирәк. Безнең адрес: Мөслим авылы, Пушкин урамы, 50-нче йорт. Телефоннар: 8-800 670 06, 8-903 398 66 28. Окна, теплый балкон под ключ, витражи, ворота, остекление коттеджей, весенние скидки от 35%. Телефон для справок 8 939 393 48 48. Окна мечты. Позвоните нам.